Oyağың білән абын, тілең білән абынма. Татар халқында шулай дилер. Бүгін біз тапшыруның бір өлішін туған тілге бағышларбыз. Исәнмесіз, сізнің білән білім дүниясы һәм мен тапшыруның алып барушысы Ойгел Имамова. Алдағы минутларда. Ил каһарманнары кем ул? Мәктәпләрдә ватандашларының исемнәрен һәм батырлыкларын онытмыйлар. Туган тел Татарстанның рәисенең социаль шилтәрендә һәм нейрошилтәр студентлар өчен диплом язамы? Батырлык темасын күтәрик. Безнең ил көндә каһарманнары белән горур булды. Кыю кешеләр, башкалар өчен үзләрен корбан итәргә әзер кешеләр. Аларның батырлыгы соклану уята. Киләчәк буыннар өчен әхлакый үрнәк булып тора. Вакыт узу белән яңа батырлар барлыкка килә. Нәкъ аларның исемнәрен тотмас өчен, данлыкларын истә тотып, Татарстанда тарихның данлы сәхифәләре, геройлар мәктәбе дигән конференция узды. Аны оештыручы 113 номерлы Татар-рус мәктәбе укытучылары. Мәктәп Россия герое Марат Әхмәтшин исемен йөртә. Конференциядә Татарстанның һәм Россиянең башка төбәкләренең 86 мәктәбеннән укучылар һәм укытучылар катнашты. Төп шарт катнашучылар Советлар Союзы геройлары һәм Россия геройлары исемнәре белән аталган мәктәп вәкилләре. Сүз уңаенда оешмаларга геройлар һәм күренекле гражданнар хөрмәтенә мактаулы исемнәр бирү кешеләрнең хәтерен мәңгеләштерүнең бер түре һәм яшьләргә патриотик тәрбияләүнең мөһим өлеше. Балаларның герой исемен йөртүче кешегә дә оешманың тарихына да кызыксынуы арта. Туйрак алга таба. Батырлыкта матурлык ди безнең халык. Батырлык матурлык үрнәге булганын кеше мәктәп бусагасыннан ук белеп үсәргә тиеш. Казанның айрым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле 113-нче Татар-рус мәктәбендә тарихның данлы битләре, геройлар мәктәпләре дигән икенче төбәк-ара конференцияның йомгаклау этабы үтте. Россиянең төрле төбәкләреннән килгән укучылар тарихта тирәнез калдырган геройларны барлады. Менә бу конференция үткәрү идеясы безнең 2016 елда барлыкка килде. Чөнки шушы елда безнең мәктәпкә герой исеме бирделәр. Марат Әхмәтшин Россия герое исеме. Төп бурычыбыз балаларга менә шушы балаларны патриотик рухта тәрбияләү, ата-аналарга карата үзебезнең ватаныбызга карата мәхәббәт тәрбияләү. Конференциядә герой исемен йөрткән мәктәпләр генә катнаша ала. Юкка гына чараны уздыру урыны итеп 113-нче мәктәп сайланмаган. Айрым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле мәктәп 2016 елдан бирле Россия герое Марат Әхмәтшин исемен йөртә. Мәктәп ишек алдында герой истәлегенә һәйкәл дә куелган. Әхмәтшиннар нәселләре белән танылган хәрбиләр. Марат Әхмәтшинның әтисе хәрби авиация майоры Радик Әхмәтшин да укучыларга үз теләкләрен җиткерде. Ул бик тырышып үзенең иленә хезмәт итәргә тырышты. Ул военный городокта туды. Кичке чактан ук тәртип дигән, дисциплина дигән нәрсәне белә иде инде. Аның малае да хәзер 9-нчы классын Суворскийны. Бетерә. И дальше таваланнан соң военный училище барырга җыена. Патриотик дәресләр бару. Вообще бөтен гомере буенча да кирәкле эш. Бит только хәрби эштә генә түгел. Һәр җирдә кирәкле әйбер. Хәтересендә онытмаска берсен бер. Пока балалар ана түгел барса истә тоталар. Алар ишек дип әйтәләр, живы. Безнең күңелдә бар икән, алар турында истә табыз икән, алар исәннәр. Конференцияның тагын бер кунагы Россия герое. Кандагарда елдан артык әсирлектә булганнан соң качып, кире туган ягына кайта алган Ил-76 экипажының икенче пилоты. Биредә герой исемен йөрткән мәктәп укучылары катнаша. Сез үз мәктәбегезнең патриотлары булырга тиеш. Соңрак сез безнең ватаныбызның, безнең Россиянең патриотлары булырсыз. Иң башта сез классыгыз, мәктәбегез патриотлары булырга, җәмгыять эшләрендә актив катнашырга, укучыларыгызны хөрмәт итәргә, бер-берегезгә булышырга тиеш. Сез үзегездә гаделлек һәм батырлык дигән сыйфатларны үстерегез. Конференциядә Татарстанның 64, Россия төбәкләренең 22 мәктәбеннән укучы һәм укытучылар җыелган. Йомгаклау этабына комиссия тарафыннан 200 эшнең 164-е чакырыла.
алар иң беренче чиратта үзләренең геройлары турында сөйлиләр. Тарихка бәйләнгән эшләр бар. Бу ел укытучылар да катнашамында бу конференциядә, чөнки алар өчен аерым бүлек булдырылды. Минем укытучым, минем яраткан укытучы нинди булырга тиеш, новаторлык, менә шушындый темаларда яктыртыла инде быел. Советлар Союзы герое Борис Кузнецов исемендәге Казан кадет интернат мәктәбеннән Йосыф Төхвәтуллин үзенең укытучысы турында фәнни эш белән чыгыш ясады. Йосыф киләчәктә үзе дә хәрби булырга тели. Я узнал, что проходит такой конкурс, и я подумал, Мин бу конкурс турында ишетү белән тормыш иминлеге дәресләре укытучысы иптәш полковникны искә төшердем. Ул үзгәртеп кору чорында хезмәт иткән һәм ул бик кызыклы кеше. Аның янына кереп конкурста катнашуым турында әйттем. Ул үзенең хәрби үткәне турында сөйләде. Без иптәшем Тимур белән аның тормыш юлын икегә бүлеп сөйлибез. Казанның 37-нче гимназиясендә 5-нче класста укучы Ислам Денисов Кама тамагының истәлекле урыннарын өйрәнгән. Аның укытучысы да, әнисе дә гимназиядә татар теле һәм әдәбияты фән укытучысы Гөлүсә Денисова. Без бүген конференцияга үземнең укучым һәм улым белән килдек. Без Кама тамагыннан һәм Кама тамагының истәлекле урыннары турында сөйләшәкбез алла бирсә. Андагы ширкәүләр һәм андагы борынгы мәчет турында. Без инде бу тема буенча беренче ел гына эшләмибез. Без Кама тамагына кайтып, андагы һәрбер истәлекле урыннарда булып, аларның тарихы белән таныштык. Киров өлкәсе Түбәншин авылы мәктәбендә башлангыч классларда татар теле һәм әдәбияты фән укытучысы Гүзәл Нәкыйпова кызы Эмилия белән Бөек Ватан сугышында катнашкан абыйсы Советлар Союзы герое Фәйзрахман Сабиров турында эш алып килгән. Мәктәбебез Герой Советского Союза Сабиров Фәйзрахман Ахмедьянович исемен йөртә. Мин аның ул минем обыем була. Алар бер объектны, сооружениены соклыйлар объектны. 5 тапкыр үзләренә огонь вызывать итәләр. Һәм шушы зданиены алар бирмиләр. Бик күп танкны үзе лично Сабиров Фәйзрахман үзе 2 танк шартлата һәм 17 солдатны үзе лично атып үтерә. Бу сугышта инде бу шушы объектны сайлаганда 350 солдат үтерелә. Быел 2нче мәртәбә киләбез. Бик сөенеп киләбез. Бу конференцияны мин бик кирәкле дип уйлыйм, чөнки балаларга патриотический тәрбия мәктәпләребездә алып барыла. Шундый чаралар, научно-практик конференциялар үткәрергә кирәк инде. Алар турында күбрәк сөйләргә кирәк дип уйлыйм инде. Казанның 113-нче мәктәбе патриотик тәрбия юнәлешендә күпләргә үрнәк. Марат Әхмәтшин исемен йөртә башлаганнан алып, мәктәптә патриотик чараларның тынып торганы юк. Класс сәгатьләрен без шушы патриотик темага багышлап уздырабыз. Айрым темалар буенча һәрбер класста, 1нче класстан алып, 11нче класска кадәр класс сәгатьләре уздырыла. Атна сайын ул безнең расписаниегә кертелгән. Аннан соң ел сайын без бит әле фәнни практик конференция уздырабыз. Шушы герой исемнәрен йөртүче мәктәпләр арасында. Башта ул конкурс формасында уздырылды. Хәзер инде ул конференция статусын йөртә. Мындай конференциялар, мындай класс сәгатьләре уздыру, класстан тыш чаралар уздыру, билгеле балаларга горурлык хисе тәрбияләү, үзләренең геройларын онытмаска, аларны белеп торырга, алардан үрнәк алырга мөмкинлек бирә. Хәзерге тормышта геройларны гына түгел, үзеңнең тарихыңны белү, хәтерләү, аны истән чыгармау бик мөһим мәсьәләләрнең берсе. Чөнки үткәнеңне белмичә, киләчәгеңне дә белеп булмый. Узган атнада халыкара туган тел көнен билгеләп үттеләр. Татарстан рәисе аны ничек билгеләп үтте һәм нейрошелтәр мәгариф системасына ничек тәэсир итә? Бу хаклар турында хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр алга таба аның мәгариф, фән һәм балачак дөньясыннан мавыктыргыч яңалыклары белән кызыклы тәнәфес рубрикасы. Исәнмесез, ватанны саклаучылар, халыкара туган телләр, Муса Җәлил туган көне. Февраль әнә шундай вакыйгаларга бай ул. Алда безне кояшлы март көтә. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм алдагы минутларда бергә булыйк. Туган тел белән баланың авызы ачыла. Инде генә булмасын ул, аны сөйләшергә, тормышны өйрәнергә өйрәтә.
Февраль айында әйтеп узганыбызча халыкара туган телләр көнен билгеләп үттеләр. Безнең Идел-Буй федераль округында гына да күп төрле милләт вәкилләре яши. Бәйрәм уңаеннан исәнләшеп графика формасында хәлләрне сораштылар. Туган телеңне белү бик мөһим. Юкка гына тел белемнең ачкычы, акылның баскычы дип әйтми торганнардыр. Бу сүзләр белән Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов социаль челтәрләрдә бик шәп язма урнаштырды. С самого рождения мы изучаем этот удивительный мир вокруг нас. Учимся мыслить и чувствовать на родном языке. Наша деятельность неразрывно связана с обычаями и традициями народа. Опираясь на мудрость предков, постигаем настоящее. И родной язык является частью мировой культуры. Ожи, шишишко, ирам. Обогащаясь, Кто готов? и обогащая человечество. Нейрон челтәр диплом яза. Әлеге яңалык бер яктан шатландыра, икенче яктан исә уйга да сала. Сүз чат GPT дип аталган бот хакында. Аның ярдәмендә бер студент диплом эше язган. Бүген исә аны тыяргамы, юкмы дигән вазгыять кыза. Россиянең фән һәм югары белем министры Валерий Фальков студентны җәзага тартмаска кирәк дип саный. Шулай да университетта биремнәренең үстендә эшләргә чакырды ул. Нельзя дать запрос, что напиши диплом, и он будет написан. Нет, тут вопрос в алгоритме. Я создал алгоритм, благодаря которому у меня получилось создать работу. Чат GPT не может нарисовать за меня графики, что я делаю. Нейрон челтәр хакында көн сайын диярлек ишетеп торабыз. Менә чираттагы хәбәр кабаттан шуңа бәйле. Бу ел ул иешедә эшләмәгән, диплом да язмаган үзе, ләкин башкарган эш күпләрне шаккаттыра. Әлеге нейрон челтәр Россия шәһәрләре кеше образында булса, нинди булачагын күрсәтә. Исемлектә булган безнең Казан Шибәркәй ролендә. Анда шулай ук Мәскәү, Түбән Новгород, Пермь, Самара, Новосибирск, Тверь, Улан-Удэ, Санкт-Петербург һәм башка шәһәрләрдә бар. Миңа калса, бик шәп килеп чыккан. Сез дә карап китегез әле. Сабантуйлар башланып китте. Әйе, сез дөрес ишеттегез. Бу атнада татар халкының милли бәйрәме Америка Кушма Штатларының Флорида штатында гөрелә узды. Уеннар уйныйлар, җырлыйлар, бийләр, көрәшәләр, аркан тарталар, бер сүз белән әйткәндә рәхәтләнеп күңел ачалар. Сабантуйны сагынган булсагыз, Флорида штатыннан килгән язманы карап алыйк. Көч нәрсәдә? Краснодар төбәгеннән булган балалар футбол командасы сире бик гади булып чыкты. Безнең көч Хинкалда дигән футболчылар. Хәер, тамагың тук булса, бернинди киртәләр дә бик булып күренми бит ул. Иң мөһиме, көчне таба белергә генә кирәк. Бу атнада менә шулар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Туган телне кадерләгән халык кадерле булыр. Тапшырыны тагын бер татар мәкале белән тәмамлыйк. Туган телебезне саклагыз. Республикабыз, илебез тарихының данлы сәхифәләрен онытмагыз. Исән сау булыгыз.